Я так и знал, что они Как всегда. пустые. Стаканы? Я же поэтому предлагаю налить. Дема, да. Давайте нальем. Да, ай. Они... Ту-ту-ту-ту-ту. История. Я шахта, Так. короче, пошел девушку провожать ауылда. Сень. Вообще Миллион. без никаких мыслей. Просто міне үйіне келіп жеттік. Я такая, туктары кіріп шығайын әлі. Үйіне кіріп кетті. Шықты быстренько. Я такой, вроде ничего, бір-бірді өзгермеді. Такая, міне, носки киіп шықтым әлі салқын. Я такой, ну ладно, нәрсе киіп шықтыңсың, давай пока. И ушел. Ну, она, видимо, планировала что-то подольше постоять. У меня таких мыслей не было. Марат, бик зор рахмет, шундай Ладно, давайте я погнал. қазақ сөйлеген үшін носки киіп шықты. Не, ну продолжение Жылтытып будет. шыққан болса қолына. Йо. И сень шла просто киттің и все обломал. Да. Такой вот. Кондер тебе мешать не будет на звук? Нет, ну просто если выключим, вообще жарко будет. Да. Что говоря, лучше комфортно был с ним. Да, согласен. Нәрсе, Рушан, халянчик. Яхшы. Сен уже ездірасың? Яхшы. Ездырамын-то мен изначально уже ездырайын так-то. Татаршаға көшерге керек. Кім біле есен ашабысыз ба? А? Бір кіші білен есен ашырға керек ма? Менің білән? Салам, сен білен көріштік. Салам. Сен білен көріштік. Сәлем. Салам. Бүгін біздің Рамиль Марат һәм біздің бүгін қонақта Рушан Хафизов. Рушан Хафизов қазіргі уақытта Ижат кішісі! Ижат кішісі! ижат Бик қорты сөз кішілері. айталар, ижат кішісі, мен оларны тоқтатмайым, айтегіз. Рушан инде қазіргі уақытта ол мероприятияларны генераторы деп айтайық. Ілік ол алып барушы ролында еді. Қазір инде ол зор шындай вақиғаларны ұйыштыра. Бәйрәмнәр десең дә болайын. Бәйрәмнәр, ғаилә бәйрәмнәре, корпоратив бәйрәмнәр, шуларны ұйыштыра, анда шул креативны кертә. Гүлтеге бер үк кенә түге мероприятиялар теге җомгадан икенче көнгә, аннары яңадан яңа уйлар киләңә, һәм менә шундый вакыйгалар оештыра Рушан. Соңгы вакыйгаларны сөйләп кит инде. Нәрсә оештырдың? Яра, дөресрәк, бәлки Дөресрәк информация дөресрәк хәзер әйтәбез. Давай. Мен бәйрәмнәр оештырам, бары хәзер инде корпоративларга якынрак бәйрәмнәр төрле була бит ул. Официальный бәйрәмдә бәйрәм ул җыелыш дип әйтсәң дә була. Без менә корпоратив якларына карыйбыз күбесенчә. Һәм бу җәй калган 2-3 җәйдән таба дип әйтсәк тә була. Бөтен кеше эш күп кешеләрнең. Монда койсы якканнан карама, видео төшерәме ул, бәйрәмнәрне алып барамы, җырлыймы ул, яки бүтән бәйрәмнәрдә ничектер катнашамы. Я карама, мин бәйле түгел. Син бәйрәмдә түгел. Без оештырабыз шундый эшләрне инде 2012 елда башладык бузгайбыз. Үзем башлаганмындыр. Бер 7 ел 8 туктамыйча эшләдек, бер 3-4 ел туктап алдык та, бер ел Туктап алдык. Туктап алдык. Пауза. Ул жатты. Һәм да Кризис. һәм тагын дәвам иттек. Хәзер менә дәвам итәбез. Ну слушай, прикольно. То есть менә мин һәр вакытта да шундый уйлыйм менә вот иҗат кешесе димәдең үзеңдә, но все-таки без әйдә иҗат кешесе дигәндә син иҗатка бик бәйле кеше, иҗат белән бәйле кеше, син бары тик ул иҗатны үзең әйтмешчә коммерцияга әйләндерүче теге иҗатка бит инде кайбер кеше просто иҗат дип кенә карый теге. Мин вот миңа акча мөһим түгел, мин иҗат өчен янам. Теге, ну, миңа калса ул, ну, дөресрәк әйбер түгел, чөнки бит ашсын килә, ул бит акчада эшләргә кирәк, ул иҗат белән акча эшләсәң нишләп начар что ли инде. Вот, нәрсәне әйтмәкче, менә вот син әйттең 12 елда башлап җибәрдең менә именно шушы корпоративный мероприятияларны. Вот миңа интересно, мин тоже аның турында уйлыйдым. Типа вот, знаешь, ты алып барасың мероприятияларны, и вот кайбер моментны була, син думаешь, все, ну стагнация, все уж мин бер урында, развитие юк. И берничә тапкыр башлап караган булды, агентство очырга, что ли? Может, кирип китергә шундый нәрсә. Ну мин башлап җибәрәм и ступор. Нәрсәдән башларга? Команда җыергамы, заказчиклар җыергамы, нәрсәдән башларга?
И Сайт. шуннан нитәсен. Вот исем уйлап табырга кирәк башта. Вот Исем, син нәрсәдән сайт, башладың? реклама. Да, син нәрсәдән башладың? Вот ничек килде ул вообще идея? Әйе. 12 елда без шул СТС MTV каналларына бер иҗат образ уйлап тапкан идек. Аның исеме Аркадий Бывалов иде. Мин инде хәтта мыеклар тагып йөрим булай итеп, Мин хәтерлим. салып, Образны хәтерлим. кайдыр бәйрәмнәрдә шулай йөрим, кайдыр видеога төшәк. И әкренләп мен әйтәм, моны ничектер дәвам итәргә була бит әле. И придумали дип әйтмешли творческая лаборатория Аркадьева Бывалова. Шундыйрак исем килеп чыкты. Үзем генә ясадым мен аны, что-то сайтта ясадым сразу. Онда белеш. Әйтәм бит. Онда белмисең бит нәрсә эшләр. Сайт кирәк. Сайт Сайт булмаса син юк. Да. Башта исем аннары сайт. Хәтта без Язып куегыз. беренче оештыруларга барып җиткәнче бер 3 ел үткәндер или 2. Ул аңарчы без алып баручы булып кына эшләгән идек. Вот 1-2 елдан соң беренче заказ иде безнең. Ситимолма? 2 елдан. То есть 2 ел сез просто Мен алып башта баручы гына идем. просто алып баручы. Хәтта Да. Анасы 2 елдан. параллельно без оештырабыз. Слушай, Я а у оештырып ике- кирәк. А у Илдан ике соң ел- аңладылар, что надо сайтны не просто создать, а Да, надо да. еще зарегистрировать и да, и продвигать. Yok, мен имею в виду, прям bu 2 ел içinde сен не возникало мысли, типа, ай, ну все, инде, типа, ну, нәрсәгә башладым. Творческий вызов. Вот шул җавап. Шалыда андый эш белән бер кеше шөгыльләнми, я шөгыльләнсә, алар ничектер үзенчә иде. По-простому шарики, фонарики. Вот бәйрәм. Ә без инде интернет бар бит. Интернеттан Production. карый аласың син. Ничек анда презентациялар ясыйлар, автомобильләрне ничек күрсәтәләр син. Бездә андый юк. Бездә андай юк. Менә моны эшли башласаң, бәлки бу кызык булыр. Аны кызыгып карап инде. Тегендә күрдең дә, ох, ничек аларның там 7 метрлы сәхнәдән шундый түл төшә, түл артында бозлы скульптура тора 3 метрлы. Ай, минем дә шулай ясаса килә. Кызыгып, шуңа күрә тырышайык. Хәтта ведущий булып алып барганда акчасы җитә тегесенә дә, бусына да, монда әзрәк уйлыйсың и кирип киттек инде шулай. Аннар алып баруына мин бер 5 елдан соң ташлаганмындыр. То есть сиңа бик прям, ну, күңелеңә ятып бетми, что ли, алып бару? Или просто сине туйдырды, и син просто переключился уже организацияга, типа, неге? Потом организация туйдырды. Организация туйдырды. Хәзер син вообще хәзер нәрсәдә? алып та бармыйсың, оештырмыйсың. Аннары әйтәм бит 3-4 ел мин ул эшкә тотылмаган идем. Мин ул вакытта өйрәндем сайтлар белән ничек эшләргә, ясарга. Үзем түгел кешене оештырып, сценарийлар язарга, аның турында эшкә урнашып йөргән идем. Хәтта тагын нәрсә эшләгән идем әле мин. Бу теге Стив Джобс кебек теге. Стив Джобс бит ул Юк инде. iPhone-на үзе уйлап тапмаган. Ул технологиясын да белмәгән. Ул просто менә белә. Һәм Менә булай ясагыз, тюль кирәк миңа, Да, и да. Боз кирәк, да, буздан да. сын кирәк, Да, все, да, ясагыз. Тип Типа того, да? Син шушы эштә монда кеше алып килә теге морозильниктагы теге кичкенә кубикларын теге формочкада. Такой, юк, бу түгел, менә булай булырга тиеш. Булай була алмый бит инде. Да. Булай була алмый бит инде, булай вообще невозможно. Возможно, просто Да, син булдыра алмыйсың, миңа димәк бүтән кеше кирәк. Начала, да? Спалили, Ачыкладылар спалили. безнең. Әйдә инде. На самом деле, вообще вот прикольная сфера, оештыру, креатив. Но меня шунды сорау туа. Әйдә. Сталкивался микан син андый нәрсә белән. Безнең илдә все-таки, безнең илдә, ну, яратмыйлар андый әйбергә акчаны күп тотарга. Менә мисал өчен әйтик, ну, берәр анда дәүләт бәйрәме булсын, менә нәрсәләр бу. Аларның бар смета кайда язылганында, например, фәлән миллион сумга чакырасыз Мәскәүдән артист, фәлән сумы там менә шушы оештыруга, не, все, сметадан чыга Менә ярамый. шул 1000 сумга Рамил Закиров. Да, башта миллион сумга Мәскәүдән 6 артист. сәгать алып бара, какой бер тахучы. 6 сәгать алып Җырчы бара. кирәк түгел үзе җырлар әле. Ул җырлый да ул, бии дә ул нормальный. Барыбер яңалык кертеп, синең эшең бит инде шуның белән бәйле булган. То есть син чаллыга яңалык китерүче кеше булгансың. То есть андый нәрсәләрне эшләмәгәннәр. Ну, может быть, эшләгәннәрдер, но ул алай ук теге мейнстрим булмаган. Ул вакытта башлана гына иде.
Мәскәүдә бәлки булгандыр, хәтта Мәскәүдә бәлки шул вакытта где-то инде бераз бәлки безгә соңга калып килгәндер инде, без күрдек аны, әйме? Алар чыгара башлагач интернетта. Хәтта ул жүнле ивентлар, ивент маркетинг дип атала инде аны нәрсә. Жүнле ивент. Да, вот Жүнле event. Да. Бірге, бұл бет агентство исеме. жүнле ивент. Шул вакытта башлаганнар, без күрдек, без беренче башлаганбыздыр дагы булды. Ләкин параллельно тагын бер кат әйтәм, бар иде кем шул эш белән тырышкан эшләргә. Ләкин безнең бер ни бар иде. Хәзердә акцентны без аңа ясыйбыз. Ул беренче вакытта дөрес иттереп, кызык иттереп, матур иттереп үз фикерләреңне клиентка я бүтән кешегә күрсәтергә. Матур презентациялар ясарга, дөрес исем бирергә аныга. Упаковка. Упаковка белән делай. Ул эш беренче бер яки ике атна ала. Ну, среднестатистический бәйрәмгә или мероприятиягә. Не так много людей, будем чын әйтешли. Аның белән будут заморачиваться. А безгә наоборот, безгә кирәк, менә шушы безгә главное бош. Әйдә уйлап табык, матур иттереп ясыйк, кеше бит бер генә карар гына, бер караштан аңа кызык булырга тиеш, яки аңа ошарга тиеш. Кем кирәк монда? Монда кирәк беренчедән кем иҗат төбен таба инде. Аның өчен син интернеттанмы, китаптанмы, каяндыр моңарчы җыярга тиешсең, төрле фикерләр, төрле насмотренность булырга тиеш. Менә креатив шунда инде ул. Һәм бренди кагаз яфрагында булса да дизайнерга шуны матур иттереп сөйләп аңлатырга. А ул якта дизайнер да аңларга бит тиеш әле сине. Теге прочувствовать. Vibe. Ничек монда? Ул ничек уйлый микән? Ул монда аңладым. Это притертые отношения. Ну да, мен аңлыйсың, но аны сүз белән аңлатырга не, авыр инде. Ну да. Типа син аңлаткан күрүеңне, синең күз аллавыңны ул да шулай аңларга тиеш. Ләкин Һәм заказчикка тапшырырга да кирәк. Ләкин син үз фикерләреңне шул тапкан пачка идеялар нәрсә булсын ди кешегә. Любой дизайнерга бир булмый бит аны. Ул бит аны синеңчә эшләр, скорее всего. И бүтән эштә дигән бар команда дигән җирдә син кемгәдер тыңларга әзерсең. Менә ул минем командада. Аның фикерен ничек микән? Ул әйтә, Рушан, яки Марат, яки Рамил, бу бит, ну, менә средний, ярамый бу булай. Әйдә, моны алмаштырып, бүтән нәрсә Яхшырак булдырасың. И уверен, то, что вот когда команда шулай иттереп сөйләшкәч, шуннан соң гына чыга жүнлеш. Это не значит то, что мин беренче уйлап таптым, мен әйттем, менә йөзүтә слайд, менә шулай булырга тиеш, булды. Минеке дөрес. Алай түгел. Чын күңелдән тыңлыйм фикерләрне, шит фикерләрен, ул шит фикер дип инде команда фикерен. Ауырманы вот ничектер Критика аларга, да? Ул бит инде по сути үзеңнең ничек дип әйтәм, үзеңнең минлегеңне, вот эгеңне әзрәк орткарак тыгып, то есть кешенең фикерен тыңлап, нитеп, ну белмим, миндә по крайней мере, может быть, мин пока что команда белән эшләмәгәнгәдер, әйме, но мин шуны прослеживаю, что миндә бар андый сыйфат, мин теге кеше, вот, например, наперекор әйтә икән, вот минем фикерем былай, а ул әйтә икән, юю, былай дөрес түгел. Аны совершенно бүтәнчә эшләргә кирәк дигән. Минем ниндидер ни кабына теге. Юк, минеке вот дөрес. Минеке вот менә былай булырга тиеш. Синеке дөрес түгел. Ну, то есть ниндидер вот эгомысың инде ул. Вот Карале, көн сайын бер кеше белән спорлашсаң, туйдыра ул. Ну да, наверное. Шын әйтәм. Һәм мен теге дәфтәрләр, я блокнотлар һәрбер аладыр, неме? Соңгысын битермичә, яңа нәрсәләр ала, анда яза башлый. Шундырак хәл булганлыйдыр инде. Һәрбер блокнотны алганда, кыйбат блокнот алырга тырышмыйм, чөнки мондый сүз бар. Минем шул кадәр шәп идеяларым юк. Моң кадәр бәягә блокнот алыр өчен. Шуңа күрә мен алар белән бик җиңел генә хушлашам. Яки кайсы шәп булса, аның тырышасың юк инде, әйдәгез калдырык, миңа кирәк, минем өчен. Ләкин команда белән ул бит кешеләр тоже ивент индустриясендә беренче ел эшләмиләр. Алар ул хакта үз фикерләре бар. Миңа җиңелрәк бергә сөйләшеп итоговый продукт ясарга. Кара, а менә получается сезнең ничек, вот сезнең бар команда, и сезгә әйтәләр, ну, просто мин хочу вот
картинку выстроить в голове. Рамиль Хаман өзінің компаниясын ашарға Да-да. Мен просто реально... сайт. Вот, например, сіздің бар... Команда керек, Да, команда қазір керек. дорожная карта. Так, все, да. Да, нешік. Алло, нешік организация. Не. Вот сіздің бар команда. Неше кіші команда? Дизайнер, мен. Икі. Yok енді, бәйрәмнәр ұйыштыру, түрлі бәйрәмнәр или мероприятиялар, сен үз қанатың астында тұта алмайсың прокатчиков мебели, Ай-яй-яй. технических специалистов, экраннармын, илермін фәлән түгін. Подрядчиклар. Подрядчиклар, иә. Сен главный агентство болып, көрерге нде мероприятие болырға тиіш, нешегірек оны ясарға, һәм кімні шоқырасың сен ол мероприятияға. Мен просто, білесің нәрсе сұрысы келгені. Менің шундай фикірім бар. Һәр кішінің, әгер де үз вазифасы болса, вот һәр кіші үз вазифасын эшлей. И ол, например, мен, мисал үшін, ижад үшін жауап берем. Кімдір жауап бере, анда ұйыштыру үшін, административный эшләр бойынша йөргән даймы. Кімдір бухгалтерияны саны. И бір-бірсінің ішіне лучше тығылмасқа. Бар креативный группа. Әгер де бізді командада, например, 7 кіші де, и ол креативный группада 3 кіші, и бізге келіп, например, анда, ну, условно, там, администратор, йо-йо-йоқ, мында бұз керек түгіл, мында ут керек. Десе, ну, такое, конечно. То есть, стоит ли прислушиваться или yok mu? Но аның икенче ягы бар бит. Менә син оештыручы ягының, менә бер якны күрәсең. Реквизитор, администратор, ул икенче яктан күрә. Ул әйтә, бәлки булай ясаргадыр, бәлки яхшырак ясаргадыр. Ну, бит барбер инде сез аның белән фикер алышасыз, спорлашасыз. В споре рождается истина. И икенчесе, мәсәлән, техник. Техник әйтә, юк, монда олай ясасак, анда тавышы бик начар булачак. Әйдәгез, менә булай ясыйбыз дип. Һәрберсенең үз компетенциясе бар. Һәм менә шул һәрбер вазифаның, аларның менә шул тоташа торган нукталары бар. Мараттың фикері дұрыс, чөнки Марат біздің неше ел инде 20 ел КВН белән шөгыльләнә. Үзе күпме уйнады, без дә бергә уйнап йөргәнек. Хәзер күпме командалар төзи, сценарийлар яза. Ул бер яктан карый, монда анда не принято обижать дип, или оскорблять или ущемлять вот кемнеңдер фикерен. Аны бергә ничекрак шулай итәргә. Син бәйрәм оештырганда или мероприятие, хәзер әле барып җитмәде бугай ул монда чаклы казаннарга, чаллыларга чаклы продюсер дип атала инде. Продюсер мероприятие. Ул кем була инде? Так, ага, ничә кеше була? 700, ничегрәк кичке ужин гала. Ага, монда, наверное, артистлар булырга тиеш, өстәл булырга тиеш, караңгырак, матур утлар булырга тиеш. Аңлашылды ничек? Мин продюсер күрә инде аны. Ул продюсер аңлата, дизайнерга ничегрәк драматурглатырга кирәк. Менә, все, булды, оештырылды. Бренде ауыр связующее звено, да? Бер кеше булырга тиеш, кем аңлый ничек булырга тиеш. Бөтен әйберне аңлый. То есть ул по сути, да, вот продюсер. Яның төп фикер. Яның төп фикер. Син ул вот, менә ул классно. Син технический директорларга барасың, кем утыз экраннар белән, сәхнәләр белән эшли. Һәм әйтәсең, менә шулайрак кирәк. Хәзер тукта, әйдә, брос уйлыйк. Мондый фикер бар. Сәхнәне туры ясамыйбыз. Былай торып ясыйбыз, өч почмак итеп. Нәрсәгә? Ник син уртага куясың, һәр яктан кеше күрәчәк. Монда ут куербыз, монда экран куербыз. Вот шәп булды, дөрес, ярый. Менә командный эш, командный. Ләкин ул кешеләргә кирәк беренче ТЗ дип атмыш инде. ТЗ. Ничек оештырасыз былай? Ага, минем бар идеяларым. Ул сиңа булышта. Чөнки күпме ми экраннарга карамасам да, сәхнәләргә или төрле фестивальләргә мен ул хакта бик алай белеп бетермим. Шуңа күрә мин җегетләрне яки кызларны, кем безнең подрядчиклар булай, беренче вакыттан тыңлыйм, һәм алар ничек әйтәчәкләр. Вот, мин шуның өчен минем сорауым нитте дә инде барлыкка килде, то что ну типа бөтен әйберне барып белеп бетереп булмый. Минем шундый проблема бар на самом деле. Минем ну белмим, яшь вакыттан шундый ни бар, башта утыра ул типа үзем эшлим бөтен әйберне. Типа, ай, нәрсәгә кешегә нитергә? Сделай как лучше, ну лучше сделай сам, короче. Хочешь как лучше, сделай сам. Дигән сыман инде. И мин вот яшим, тәҗрибә җыям, и мин все больше и больше убеждаюсь, что все-таки һәр кешенең үз вазифасы булырга тиеш. И бер генә кеше бөтен әйберне белеп бетерә алмый, чисто физически да. И ну аны нитергә кирәк. Яки син оештыручы булып, син әз генә булса да, должен быть в теме. Әз генә булса да. Аңлап бетергә.
рестораннар кошон килергә тиеш, ничегрәк рестораннар оешкан аларның эшләрен дирәк менюлар булырга мөмкинме? Син аларны беләсең, ләкин син әйтсәләр төзелү миңа меню, яки өстәлләрен дөрес итеп куй. Син юк, мин аңламыйм. Ничегрәк экран мин белмим, монда каян dik кабельне кая тагарга. Миңа Иң кирәк тә мөһиме түгел. белергә кирәк кем белә. Әйе. Дөрес Да. шуны. Ул белә. связьләр. Кирәм да. То есть, а син выступаешь как больше продюсер или как Пускай креативный продюсер булсын. Креативный Чөнки креативный продюсер, онсы кем тагын? Креативный продюсер. Продюсерны аңладык. Бүтән төрле сүзләрне бергә кушсаң да булай инде. Креативный продюсер дип нәрсәгә әйттем мен. Чөнки беренче идеямы яки концепциямы обычно мин язам үзем. Нидер уйлап табам да, исем бирәм аңа, ниндидер направление бәлки, хәлем җитсә уйлап табырга. Ну, образын аңлам инде. Иҗат эше була бит. Креатив. Продюсер хәзер диярга кирәк. Әйдә былай проще булсын өчен, әйдә прям на примере. Вот представь, вот сезнең ничек компанияның Энергоразвитие. энергоразвитие. Вот килде сиңа Марат, энергоразвитие. Так. Открытие. Рушан, безгә кирәк корпоратив, яңа компания, 100 кеше эшли, мощный бер корпорат кирәк. Креативный, вот чтоб бүтән гәҗитләр анда, бүтән СМИ язды Казанда. Менә яңалык типа. И вот син все заказны алдың, син кайтасың өйгә и все уйлыйсың. Шулай буламы? Юк. А ничек? Берәк шәмеңә әйтсә, безгә супер креатив кирәкме, төрле коты нәрсәме? Самое главное, бюджет Вообще по колхозному сказал, такой, бля, Да. кирәк. Мин шулай Обычно алай түгел, обычно Да, Рушан. ике фикер. Без эшләмәбез анда да. И икенчесе, син когда чувствуешь что монда реально креатив кирәк. Чөнки ниндидер опыт бар. Сиңа күрсәтәләр, менә без теге елны булай иттек, ә менә моңарчы без булай иткәнек. Син если убеждаешь что реально монда креатив коты булган. Ты говоришь, ага, нужно правильных креативщиков позвать. То есть, бит креативный продюсер это собрать просто мероприятие, а прямо котлаулы, прямо многослойный, прямо действительно креатив, хороший, дип әйтәм инде. Онда есть специальные команды. Кого можно пригласить, контракт, и давайте бергә ясыйбыз. Может быть, я спросил бы. Какой бюджет? Юк инде бюджеты соңрак, соңгы сораган бюджет. Юк, Нәрсә ул креатив? Иң беренче сорау. Yok, ну имей в виду, Бюджет. имей в виду Оларга просто... нәрсә ул креатив? Аның тагында бар. Кемгәдер креатив бәлки зәңгәр күлмәк киеп килергә дә генә җырларга вот креатив шундый кызык. White party, типа, да? Бәлки. Все в белом. Крупные корпорациялар, вот, например, зур заказчиклар, алар вообще, ну, то есть, сиңа киләләр дә, вот, Тукта. Или- Зур корпорациялар беренчедән миңа килмиләр. Зур корпорациялар баралар, зур компанияларга. агентстволарга булып Агентстволарга, эшләргә. Чөнки ул бит елдан елга эшләгән нәрсә инде. Алар танышалар. Без как бы свободно двигаемся на вот территории Казанда, Чоллыда, где в принципе небольшая команда сможет сделать хороший бәйрәм или мероприятие. Вот корпорация это другой уровень, это чуть-чуть другим, наверное. Ну, олда мы шагына сөйләмәм. Небольшая компания, син шуңа пишешь корпоративы. То есть, сезнең команда оештыруны, не бүтән теге сценарийларны бүтәнесен үз өстенә ала, сез аны язасыз, техник якларын, сметаларны төзисез, бүтән нәрсә. Шуның белән шөгыльләнәсез. Вот. Менә шушы оештыруларда күпчелек вакытта бүтән бер танышлык аша эшләнелә. То есть, ниндидер заводта или фирмада, корпорация дип әйтик, оештыру өчен җавап бирүче кеше белән ниндидер Мәсәлән, Организация. Маратны. Зам Маратны. директора по общим вопросам обычно. Марат, оештырып бирәсеңме? Оештырып бирәм. Анда ну как бы анда бар инде ниндидер команда, но мин әйтмәсем, что алар, например, ну Казанда иң шәпләр, мисал өчен, иң Просто откат креатив. 5%. Ну, Зам то есть, директора по общим например, да, вопросам. откат или анда, или просто чисто вот танышлык. Ну, вот булырга может А быть. чё вон зам директора по строительству себе коттедж построил, мин бит тоже яшәргә тиеш. Зам Ну, и директора по вот, общим и вопросам. күпчелек вот мероприятиеларда чыгыш ясаганда, сен думаешь, блин, столько бабок вбухано, именно, то есть, ну, сен күреп торасың. Сыйфаты юк, Кемнәр чакырылган, ничек ниткәннәр. Ну, оештыру, ну, блин, как будто без беләсезме теге вот 15 ел элек. Теге. Просто аларның оештыру
Келесіңме? Все, кел сағат 2-ге, сен сағат 3-ге, сен сағат 4-ге, сен сағат 5-ге. Все, давайте, пока. Ну и вот. То есть онда бір атлы просто келелер, билер, нетелер, ну, могут ладно аниматорларын шақырырға. И аквагрим в подарок. Вот, шундай моменты да бар. Сен вот шул өлкәдә эшләүче буларак, сен вот сталкиваться иткәне бармы шундай нәрсә белән? Әлбәттә генә андый эш син сөйләгән бар инде. Мен андый бәйрәмнәрдә үземдә булган бардыр, Марат та булгандыр инде. Марат бәлки эшләгәндер дә минем белән. Ләкин кара, мондый кызык хәл бар. Ул бәйрәмдә булган кешеләргә ошаса, елдан елга шулай үткәргә шәп. Вообще сүз юк. Кемнеңдер ниндидер агентствоның сүзе бар. Мен кабатларга яратам, урысча гына әйтермен хәзер, чтобы смысл не растерять. Мы ищем клиентов, к которым мы подходим. Ул фикер ничек? Менә мәсәлән, без мондый иҗат кешеләре, Марат белән уйлап табырга яратабыз, матур иттереп ясарга яратабыз, анда теге төрле хитрый нәрсәләр уйлап табабыз. Фишкалар төрле. Кемгәдер алар кирәк түгел. Җегетләр, әйдәгез, хәзер монда шалтыратабыз, хәзер киләләр, җырлыйлар яхшы. Кемгәдер наоборот шундый кирәк. Син шундый кешеләрне тапсаң, все аңлашыла. Без былай сөйбез, җегетләр былай иттереп ясагыз. То есть ищем своего клиента, что ли. Тагын беләсең нәрсә бар? Бар кайбер компаниялар, алар башта шундый креатив командаларга мөрәҗәгать итәләр. Аларга уйлап табалар концепция, фишкалар, тагын менә шундый менә теге приправалар, теге менә шу тәмнүшкәләр. Булар тыңладылар да, рәхмәт егетләр, что-то бик ошап бетмәде диләр дә, шул концепция белән баралар икенчеләргә үз кешеләренә. Һәм тәкъ менә шулай оештырыгыз диләр. Ишеткән бар иде, Мәскәүдә хәтта бар премия Золотой козел. Серьезно? Әйе. Шо урлаган кешеләргә бирәләр. Объединение шундый берләшмә крупных ивент-компаний. Алар ул компанияларны беләләр. Чөнки аннары карыйлар фотоотчет, такой, туктале, без сезгә моны тәкъдим иткән идегез, сез безгә ярамый дидегез, үзегез шуны ук оештырасыз. Һәм алар менә шул ивент командалар берләшмәсе Золотой козел теге физкультурада кебек шундый. Снаряд, да. Только он металлический, по-моему, и в золотой окрашенный. Китереп, короче, шул компанияның ишек алдына прям устанавливают. Авыр иттереп, теге кран белән куялар теге. Фотоотчет төшерәләр и менә бу елны менә козел, менә мондый корпорация. Козел, менә бу корпорация. Ну, кызык. Ну, безнең, вот сез әйттегез дә. Безнең ничек булгалый тагын. Сен бит инде былай иттереп уйлыйсың. Без күпме ел эшлибез, моны күрдек, былай уйлап таптык, монда былай итәләр инде, соңга артка кайтасы килми. Әйдәгез, менә безнең идеяларыбыз китте инде, менә монда барга кирәк. Запрос дип атала инде ул бездә килсә безгә, анда ниндидер бәйрәм кирәк, җегетләр, әйдәгез, булышыгыз. Син хәзер бәйрәм була, чувствую, монда ярый. Хәзер сезгә ошаячак. 2 атна буе ясыйсың. Буланда тегендә шалтыратасың, рәсемнәр ясыйсың, китереп бирәсең дигән, анда булай иттереп карыйлар. Рәхмәт. Рәхмәт җегетләр, матур эшләгәнсез. Аннары соңыннан соң ул бүтән килгән әйбер вообще килми. Мин ничек син бүтән сүз әйтерсез дип уйлыйм. Но мен әйтәс килгән я аны. Шулайрак алар уйлыйлар инде кешеләр. Ләкин монда минем моя проблема. Я не почувствовал. На уровне. Ну, кара, это вообще сложный вопрос. Мен хәзер уйлап утырам. Ну, ничек инде вот. Сәйтәс, кешегә ошаса әйбәт. Ну, то есть анда вот, ну, эшчеләргә, мисал өчен. Ну, бит хәл итә барыбер бер генә кеше. Ну, то есть син киләшең заказчикка, ул утыра, как правило, ул кеше, ну, урынында уже узак торучы кеше, теге белмим мин, безнең әти-әниләр возрастындагы, ну, ладно, может быть, әзрәк яшерәктер инде бит. И аның анда, ну, понятно, аның күзлегеннән ул нинди бәйрәм бар. Без сабантой булырга тиеш, безнеңчә булырга тиеш. Ну, то есть, анда креатив и анда яңалык дигән әйбер, ну, априори бу юк инде ул. Сен аны дөрес әйтәсең бер яктан, икенче яктан ул бит эш HR маркетинглары, ул бит төрле компанияларда бар. Син сөйләгән хәл
бір кішігіне инде түрлі компанияларда бар инде онда HR специалистлар кім уйлый ага біздің HR программа нешерге өте ел бойына біз ұйыштырабыз түрлі бәйрәмнәр түрлі там семейный күннәр сотрудники могут балалар белән там ниндидер бүләк бәйрәмнәргә килергә и ул эш бүтән оештырган шул бәйрәм алар өчен ул эш чтобы сотрудники чувствовали себя что компания их любит ондый да бар вот шундыйлар алар уйлыйлар инде как раз мындай компаниялар булганда ну андый компаниялар күп микәнсең хәзерге вакытта ну то есть да алар орта бара потому что ну если теге чагыштырсаң например шул 10-15 ел элек и хәзер ну то есть алар бит инде орта хәзер инде кеше именно шул HR специалистлар и маркетологлар алар без менә шул кадәр акча тратить итәбез аның сыйфаты булырга тиеш обратно былай гына түгел әйдә обратно икенче яктан бәлки кайберләр уйлыйдыр оештыручылар типа заказчик белми ул дивана ул менә креатив менә былай булырга тиеш сезнең колхоз нәрсәгә ул чыннан аларга реально шундый гади генә концепция кирәк аларга менә күңел ачырга кирәк аларга кирәкми анда онда бит концепция да кирәк түгел син дөрес иттереп мотор җырчыларны куйсаң мотор иттереп ашарга өстәлгә куйсаң һәм яки берәр мотор сөйли торган кешене аларның алдына бастырсаң кич буена алып баручы бренди 1000 тәңкәгә Рамил Закиров ну яки мотор сөйләсәң син дә барасың подкаст башында 1000 сум дигәне уже хәзер күчте соннарда барлыкка килде ансыз да как просто син үзең не подходишь бу бәйрәмгә бар бүтән компаниялар алар үзләре сиңа әйтәләр менә без үзебез самодеятельность ясарга булдык менә без хәзер видео төшерәбез менә без үзебезгә анда там тараттык менә хәзер безнең һәрбер подразделение видео төшерәчәк там так далее менә шунда кертегез әле дип алар кайберләре үзләре дә креативны кертә бит һәм ул креатив тагын да яхшырак эшли әгәр дә менә шул вот старомодный дип атыйк мен ул кешеләрне ни дип старомодный түгел инде просто классика шундый старых взглядов классика не стареет старых взглядов ул кешеләргә по сути может быть просто мен хаман гну свою линию может быть аларга менә вот аларның бара елда бер төрле бәйрәм әмма ул әйтә юк безгә менә мондый просто классика кирәк может быть аларга прикольный креативный ну понятно что беренче вакытында беренче бәйрәмнән супер креатив түгел анда белмим мин там русский ниндзя конкурсы оештырмыйсың инде ну то есть ниндидер креатив өстәп әгәр дә менә шулай әйтсәң может быть халыкка ошар вот то есть этого знаешь теге безнең халык ничектер яңалыкка әллә ничек карый теге как будто теге вот новое это сен моңарчы подкастыңда да Илгиз Шайхаразиев килгәч шулайрак шул сүзләрен кабатлаган теге татар музыкасы турында иде. Күчми дип инде хәзер бу якта. Минем фикерем буенча төрле ца бар, целевая аудитория. Төрле кешеләр төрлечә жал итәргә ярата, аларга булай ошый. Бер заводның яки компаниянең яки кибетнең директоры булса, менә мин 1000 тәңкә әзер түләргә ләкин мен бит түлейман мен бәйрәм итәсе килә. Минем фикеремчә, бәйрәм ул булырга тиеш шулайдыр. Без инде шуңа бик привыкли, допустим. Бүтәнчә безгә, ну, не особо. Без утырып, ашап, җырлаганны карарга безгә шуй. Ничего плохого. Нет, просто сез аңлап бетермәгез. Я к тому, что типа аларны вот әкрен генә өйрәтсәң, то есть вот, например, ул кеше, вот заказчик, например, ну вот әз генә, ну давайте сезгә воля бирде әз генә, например, теге. Сиңа кирәкме аны тырышып, доказывать итәргә бу эшләр дип. Аның бит тагын шул ягы бар. Ну, доказывать. Сиңа анда тизне әйтәчәкләр. Дустым, туктале, син менә без сиңа әйтәбез ничек ясарга. Әйдә, просто ясайны ничек әйткәндә. Не онда кыстырасыз ул 5 копейкаларыгызны 5 тиеннәрегезне. Зам директор по общим вопросам да аны авырга була бит. Аның бит өстендә дә кешеләр бар. Ул бу мероприятиенең өчен җаваплык тота. Әйе, он такой ярар егетләр, ышанам сезгә, әйдәгез бу елны креатив ясыйбыз дия генераль директорга бик ошап бетми. Һәм без зам директор белән саулашабыз шуны. Ну и получается, монда халык шуңа күрә бәлки ул куркадыр да. Монда тогда не важно, халыкка ошыймы юкмы. Самое главное, тегендә ашарга тиеш. Шулай бит инде. Ну, ул булса дөрес буламы соң инде ул? То есть халык өчен эшләнә тормыйсың инде. Выражение.
ЛПР? Да, лицо, принимающее решение. Ну, инде мына кім документларны подписывать те бәйрәмгә. Кто платит за банкет? Аның бит төрлесе бар. Син бер ягыңна әпәт сөйлисең. Анда бит төрле кешеләр бар, төрлечә бар. Кемдер спортларча бик ярата. Кемдер действительно анда иҗатмы яки бер фольклор якларына китәргә дә мөмкин. Андый да бәйрәмнәр оештырган бар безнең. Бар идеме прям супер креатив. Супер креатив сезнең Прям- өчен ул нәрсә? Прям эклектика, прям мощная тиге. Шәмәхә үгезләр үстенә Ну, утырып, блин. парадео буенча. Андый хәлме? Ну да, ну типа таракани бега там. Таракани и- бега бик креатив түгел бит инде. Ну, Таракани бега блин, төрле зона ладно, бездә я бар уж булырга так. була. Иң ошаган бәйрәм булсын. Да, давай, Чисто давай. креатив дип әйтмисең аны. Чөнки анда креатив бик күренми. Но аның бар үз тәме ул бәйрәмнең. Безгә Жюнле ивент. Жүнле ивент, юбилей да ул. Бер 10 ел элек. Беренче юбилейларның берсе иң авыр юбилей. Безгә әйттеләр, җегетләр, нинди вот бәйрәм була. Бөтен халык җыелачак. 200 кеше. Директор, бөтен кеше, шундый инде кеше. Оештырыйк. Без таба алмыйбыз, нәрсә турында оештырган, нинди тематикага хәтта предложить итәргә. Безгә әйттеләр, әйдә җегетләр, русский фольклор. Все, булды. Уйлагыз. Нәрсә булып беткән иде бәйрәмендә, вот просто шундый тәмле бәйрәм булып чыкты. Хәтта 200 кеше бөтенсе киенеп килде. Ой, прикольно. Урам буенча, представляете, вот машинадан төшкәннәр читтән за воротами, гармонистлар чакырып, шул теге Играй гармонь, любимая. Җырлап киләләр кешеләр. Сушкалар Представляете? Аюби итеп. Кайсылар кешеләр арбада утырып килгәннәре. Ну шундый просто мотор булды, анда хәтта ашсын килсә бар колбасаны үзен киесә. Мен прям күз алдымда Анда теге. черемша бар. Теге алкогольме яки эчә торган суларны кувшиннардан, глиняный кувшиннардан. Вообще күңелле иде, матур иде, кызык иде. Креатив мол. Ну яңа нәрсә уйлап табылмаган бит ул. Просто что-то забытый старый, матур итеп ясаган. Внимание к Да, мелочам. да. Менә күптән түгел генә фикер ишеткән идем. Әгәр дә менә кайберләр үзенең продуктын югары бәя бирә. Аларга кыйммәтле. Чөнки сыйфатлы. Ә ничек заказчикка аны тапшырырга? Ничек ул аңларга тиеш, то что бу булачак сыйфатлы, шуңа күрә шундый кыйммәтле. Әнә бит теге Зөлфия апа оештыра 15 мең тәңкәгә. Нигә сез 150 мең тәңкә сорыйсыз? Менә шул сервис, внимание к мелочам, теге менә шул бөтенләй бердә уйланган, менә шул инде шул төгәллекне бирә. Яки Бәяне. син Марат шул үткән бәйрәм турында әйткән сен, да без үзебез эшебезне ну на пределах. Вот күпме хәл бар иде, рәхәтләнеп эшләдек, ләкин ул яктан заказчик ягыннан бик каты эшләнгәне. Алар шул кадәр кызыксынып катнашмасалар, андый бәйрәм булып Вот, чыкмас. мен дә шуны әйтмәкчем. Әгәр дә бит ул син ты можешь предложить, то давайте менә шулай эшләйбез дип. Әгәр дә менә ул кунаклар киенеп килмәгән булса, әйме, теге безнең күпчелек бит, ай, нәрсә инде анда. Анда тырышып эшләгәннәр, анда вот прям старались, чтобы все почувствовали то, что есть Вот. тематика. То есть һәрбер кеше заинтересованы булып, әзерләнеп, тоже шулай килсә, то есть бәйрәмнең, ну, үзеннән бер өлеш өстәбен. Вот шул матур бәйрәм иде, ул действительно күңелле итте. Син бер яктан үз эшеңне эшләп бирсәң, син эшләргә тиеш инде яхшы иттереп. Ансын сорау юк анда. Ләкин сиңа теге яктан заказчиктан тоже булышсалар, просто сөйләшеп тагын, аралашып тагын, фикерләр белән бүлешсәгез, бәйрәм намного интереснее и так насыщеннее получается. Монда бүтән әйбернең по сути ни кирәк. Алар Туры үз килүе, кеше- да, туры килүе. алар үз Ай, кешеләрен фактлар. яхшырак беләләр бездән. Алар шундый теге бүлешергә мөмкин шул информация белән. Безнекеләргә булай шу, яки буларга шамыйдыр Да, инде. да. Ой, куйгыз әле анда мороженое күбрәк, безнең вообще мороженое яраталар да жоллар. Бәлки шулай да булырга мөмкин. Ә син бит аны каян беләсең? Мороженое яратканнарын. А булганы бармы шундый ситуация, что син оештырасың бәйрәмне и бөтенсе утыра? Мен анда бәйрәмнәрне Да, алып оңа- барганым дагы бар. Ну, оңламыйча ты. Не прохавали креатив. Чуть. Юк, сез дөресрәк әйттегез. Хәзер син банкетный бәйрәмне сөйлисең. Син күбрәк банкетный. Мин артист, мин банкетный, мин свадебный дисәң дә була. Минем даже Да. юбилейлар да бик күп түгел, в основном туйлар. Без бик алай күп банкет ясамыйбыз. Без утырган килеш кешене ашатырга да бик алай безгә ошамый, чөнки син кешене утыртсаң, сиңа нәрсәдер күрсәтергә тиеш кич буе. Кеше йөреп торса,
Оның просто тігі харакеті бар, значит, байлар қешсаң Аңладыңызбы нинди алып барышым? Һәм мин бір кіші тыңласа, біздің әйтесі келейді, чөнки ул бәйрәмнәр, мероприятиялар төрле була. Без хәзер синең подачаң буенча шул сөйләшүне свели банкетный хәлгә генә. Банкетта, ресторанда кеше утыра, менә бу бәйрәмдер. Ләкин юк, урамда җәй көне оештырып, шатерлар куй, сәхнәләр төзү, фестиваль яса, аттракционнар, төрле ул индейцларны алып кил. да, Да, ну андый мероприятие булганда вообще в Бабайны принципе кытыклар. авырдыр инде ул. Опять-таки шул бер кешедән тора инде, теге шадымы юкмы? Креатив, вот креатив. Сине чакырсалар. Син әйдә җырларга. Сине җырларга чакырсалар, кемдер специально чакырыр сине. Yok инде, мин на самом деле миңа вот син әйтмешли вот алып барулыктан мин әзрәк ора башладым. И мин хәзер вот бу җәй минем максимально свободный, мин банкетлар алмадым. Ну, алмадым дию мин беренчедән бәяне күтәрдем. Мощный гына әйттереп. 8000 хәзер. Мен шуңа күрә бүген 8 җомга ярым. бөтен халык туйда, ә без монда подкаст төшерәбез. Тукталдык бит без креативта. То есть вот син әйтәсең там типа русский фольклор, креатив мол, вроде креатив түгел, но шулай хактан креативта шикелле. Вот, креатив. Вот нәрсәсең ул креатив? Әйдәгез, креатив нәрсә ул? Ну, то есть вот мин, например. Аның төрлечә әйтергә кирәк. Мин берничә тапкыр әйткән, нәрсә ул креатив синчә, или нәрсә аңлыйбыз без креатив турында әйме. Шәмәхә үгезләр белән Родео. Шәмәхән дит, фиолетовый. Шәмәхә фиолетовый. Креативны мин ничек әйтер идем? Үзенчәлек. Но это что-то новое. Если дословно сказать. Особенность инде, но креатив. Ну да, креатив бит инде бар. Кайда загуглите или языгыз. Креатив это яңа, что-то новое, творческое. Креативщик, соответственно, кем яңа нәрсә. Яңалык кертүче. Ләкин бөтен кеше шундый кызык китап бар, мен Мартка сөйләгән идем. Аны язган психолог Чиксент Михай исемле. Аның беренче иң популяр книгасы Поток дип атала. Поток. И дәвамы в потоке. Ул кешеләр нәрсәне аңлата инде бер китабында. Тиздән чыга торган дәвамы под потоком. Под потоком. Кем эшне бер туктаусыз эшли в состоянии потока, менә отвертка белән ни бирама, яки глютер там нәрсә булса да. Кешеләр язган креатив турында китап, креативность дип атала инде ул. Ничек төрле халыклар, төрле илләрдә, төрле җирләрдә нәрсәгә шундый расцвет и ренессанс или творческие проявления булай. Нәрсәгә бу якта юк бер нәрсә дә күренми, ә бу якта бар. Ничек аңлата? Бу якта җылырак иде. Помидорлар тәмнерәк иде. Кешегә күп эшләргә кирәк түгел. Аларның вакыты бар, бераз иҗат белән шөгыльләнергә. Шундый аңлатулар бу аңлатуның берсе генә иде. Анда шул 600 битле китапта төрле кызыклы хәлләр язылган. Нәрсә ул креативность ничегрәк дигән әйбер инде ул. Креативность по сути ул развивается төрле факторларның нинде, то есть җыясың гына үзеңә. Опыт. Карагыз менә. Тәҗрибә. Эминемның сүзләре дип ул, когда он перечислял Lose yourself или бөтен сүзләр. Может быть, шунда. Когда он перечислял 3 исполнителей, допустим, Монday, я состою из такого, но я Eminem. Без нәрсә аңлыйбыз. Ул үз вакытында шул рэперларны тыңлаган, аларның төрле вот манераларын, может быть, какие-то интересные фишкалар үзенә җыйганда, һәм инде үз Eminem үз продуктын биргән. Менә мин дә шуны әйтәсем килә иде. Менә креатив дигәндә хәзерге вакытта ул күбесенчә эклектика дип атыйлар. Ул бер танылган әйберне, икенче танылган әйберне берләштереп яңаны тудыру. Котопёс. Мәсәлән, менә бар Котопёс диде бит инде. Юк, мәсәлән, бар уйлап таптылар электронные карты. Там 2GIS и так далее. Менә бар карталар уйлап тапканнар. Һәм бар служба такси. Менә таксины чакыртып була менә приложение. Һәм менә анысын берләштеләр дә, менә чыкты Uber мәсәлән, Яндекс такси, менә яңа бәйне. Менә әйтәләр бит элек теге һәр елны ниндидер изобретение чыккан. Хәзер инде бөтенләй бер уйлан вроде чыккан инде уже. Хәзер яңа бара промышленная революция 4.0 называется. Это когда
менә бер уйлан булган әйберне, икенче булган әйберне бергә Кушалар. кушасың. Әйе. Һәм уйлап таптың, менә син умный пылесос. Яра, хәзер кара шундыйрак хәл, Apple'сыз MacBook белән син кулланасың, мин кулланам, һәм бәлки сез дә кулланасыздыр. Аларның зарядниклары магнитный. Әйе. Apple уйлап тапмаган аны. Кажется, у японцев мультиваркалар на магнитной крышке булганнар. Алар күргәннәр, ага, әзрәк әйләндергәннәр дигән, ул технологияны үзләренә просто приспособили. И креатив у людей, которые учат креативу, алар пример шундыйрак нәрсә әйтәләр. Җегетләр, кызлар, карагыз күбрәк, укыгыз күбрәк, китапмы, интернетмы, Повзаимствуйте. тематикамы, неважно. Кайбер вакытны сез аннары моннан искә төшереп, моны монда кушырсыз да нәрсәдер килеп чыгыр. Менә креатив. Прикольно. Менә креатив все. Прикольно. Шулай ул. И поэтому мин рәхәтләнеп китап төеп укырга яратам ниләрне, чөнки мин аңлыйм, миңа ул кирәк эш буенча. Кайчан булса да миңа бер искә төшереп, мин аны җыярмын бергә. Я писал несколько концепций. Библиотекага килеп, бер китапны чыгарып, икенчесен. И то ли исемнәрен кушып бергәме, то ли направлениеларын кушып. Прям вот клянусь, вот на месте. И тоже работало. Хотя в самом простом понимании я какие-то две мысли соединил и все. Безнең хәтта КВНда да андый ысул бар. Бар таныш ысуллар, ничек уйлап табырга вообще гомумән. Анда күп. Мозговой штурм дисеңме инде уйлап, бәлки менә сөйләшеп, бергә утырып Шесть сөйләшеп. шапок. Әйе. Һәм бар менә гармошка дип атала. Без аны гармошка дип йөртәбез. Тоже менә шулай битне менә шулай Бөклисең. бүклисең дә, сүз язасың, икенче кеше сүз яза, өченчесе яза, һәм менә шул гармошкада аннары сүзне менә былай итеп укып барасың. Укып барасың да, и кайдыр менә шундый менә килеп чыга. Такой. Ну, то есть син аны бәйләп барасың бер-берсенә ул сүзләрне, да? Әйе. Тик ассоциативный ряд кебек барасың да, и бәлки берәр җирдә сине менә шулай. Оп, Ушла да да, китә. такой туктале. Менә кызык бугай бу, кызыктыйла бу. Бер сүз белән әйтмешли, син должен быть просто насмотренным, начитанным, ну ладно, не начитанным, хотя бы насмотренным, Насмотренным. и теләгең булырга тиеш инде бер нәрсә уйлап табырга. Әкренләп эшли нәрсәләр килеп чыга ул. Ул беренче комик зарисовкаларда КВНдадыр, име? Беренче 1-2 ел вообще бармый ул. Оннары ничектер булса да, әзмәз булса, хоть и слабый уровень, но ниндидер юмор килеп чыга башлый ул. Хотя это надо эшләргә кирәк инде ул направление буенча. Шуңа күрә күбрәк карагыз, күзәтегез. Можно взаимствовать, менять һәм үзеңне. Ну прям, ну да, теге да. плагиат түгел инде. Хәзерге вакытта, может быть, мин просто шундый сорам. Мин белмидем, что креатив ул на самом деле теге, ну типа ике әйберне кушу, например, шулаймы? Монсы да, ну и бар әле гениальное озарение. Вот. Ай-яй-яй. Мин шулай дип уйлыйдым. То есть минем в понятии, да, вот креатив это было вот син утрасың, сен әйтәләр там придумай там вот это. И син шуны утрасың. О, придумал. Изобретение. И шундый и вообще уникальный, то есть бүтән бер кайда да юк андай бер. И вот это креативность дип уйлыйдым мин. Ай-яй. Но просто Монсы да бар. просто мин әйтәм, хәзерге вакытта син дә әйттең бит аны. То, что настолько уже бүтән әйберне придумали, уже вот ну белмим мин нинди яңа. Вот шул ук технологияларга әйтсәң, ну нәрсә уйлап табасың син. Ну все уже придумали. Шуңа күрә просто ике әйберне кушу. Надо как бы оныктырга, креативка. кайчан әйтә башладылар. Все уже придумали. Ничә йөз ел элек. Ай-яй. Мне кажется, Ну да. Хоман кеше Да-да. әйтә дә әйтә инде, кайчан килеп чыгыр. Инде 5 ел элек уйлаган идем инде. По-моему, бетте инде монда уже. Битне турында да инде. Копать не стоит. Хаман әле яңа тема. Нәрсәдер уйлап табачаклар, нәрсәдер булачак, аны туктатып булмый бит инде, ул бара үзе. Креатив дип әйтмешли, если безнең бөтен выпускыбыз креатив турында багышланган булса, дөрес иттереп без ахыр ягына килдек. Креатив ул нәрсәдер уйлап тапкач, кызлар, җегетләр, нәрсәдер бергә кушасы да менә креатив яки инде Эврика дип кычкырган Архимед имәле. Эврика. Ваннада отырган килеш, аның ничектер иҗат фикерен чигешләгән беләсеңме? Ул Чиксент-Михайловдан нәрсә дип аңлата. Мәсәлән, син понедельник көнне ниндидер иҗат эш алдың. Нәрсәдер уйлап табырга кирәк инде. И син аның турында уйладың да, киттең бүтән эшләреңне эшләргә. Нәрсә теләсә нәрсә эшлә, үз эшең белән вакытың итә. Нәрсә дип аңлата ул? Эштән
сен әлі ойлап бересің ол ішіне. Ол бара сен мусолишь деп аталамы ол аны бір 5 секунд уделяешь әрбір күніне. Мозговая мастурбация. Ие. Һәм менің фикерім бойынша ол жігіт ваннада болғанда келіп жеткен фикері. Как раз прогнал все. Онсы да бола бит ол. Отналар бойы сен бір нәрсе турында ойлайсың, һәм туалетқа кіргеш. Эврика. Ну, шулайрак деп енді. Яки Обычно душта келе. Яки душта онсы да болсын дейді. Менә Кім қай сиейін деп. Бек теге сөйлеу аралашуымыз на уровне сұрау жауап. Хотя сүгінерге өрі дегенлері. Мен білесің, мен еще тағы нәрсе сұрамақшы едім. Менә креатив. Була мекан, что сенің вот иссяк креатив. Ну, типа, вот сен отырасың и... Бұл ежен Не кризистерінде ғана. Ол бит уақытлы шағына. Анары өте ол. Ну, була мекан вообще. Сен булан бар, что вот, ну, блин, хотя с другой стороны, мен ойлаймын, а неше бұл бұларға может, если сен узнаешь, что сен бит на протяжении жизни бүтін әбіріне впитываешь, сен айтсалар, ну, хотя бы, ну, херовая идея болса, ну, ниндейдір идея, ну, приходит бітіне бары бір башқа. Мне кажется, творческий кризис, ол, білесің ме, теге шын ижат кішілеріне. Язушыларға, Актерлар, ну, шундай прям бирелеп ижат. Біз біздің ижатын дерек формында, бізге нидер реклама шекілдерек нәрсе болырға тиіш ол теге яқтырақ. Біз мында көрдік мұнықын бұл артисіні. Құштық, шушының білән ясадық. Мен интернеттен отырған келеш, бүтін нәрсені бірге жиып, нешіктер тупларға магу, итогу вариант. Бек қоты ижат шым ол. Юқтырынде просто мәні приспособился. И ол, в принципе, ижат, мен приспособился нешке сарға. Ненде инструментлар білен қолланырға. Ол ижатны ясар үшін. Интернет. Рахатленіп ізлейсің, қорайсың, Pinterest ма. Қойдан ол нейросеть. Қазір нейросеть. Бәлкі нейросеть тағын. Мен ілікігіше обычно шлем. Нейросеть бар, креативқа. Вообще қазір. Мен ілікігіше обычно қағаз кубиттер қағазға язам да, шунан жиып, нешіктер отна бойы туалет қағазына туалетті оқимын. Түрліше бар. Қойбір вақыт бармай. Шоңа көрі бренді ижат яке идеямы тудыру үшін. Менімше ол вақытлы. То есть болғалы шындай вақытлар, что не прет, да? Ну, вақытлы шығына, эмоциональ. А мен шындай фикір ішткәне. То, что вот творческий кризис дейлер бітеймі, то, что это на самом деле не творческий кризис. Это просто син, ну, типа... Ну, ялқауланасың, білмеймін. Сен, типа, жертву включаешь. Типа, это шундай условный творческий кішілерінің условный отмазкалары. Типа, менде творческий кризис, мен шоңа көрі. Сен просто шлямесің. Сен просто, ну, ялқауланасың. Артур Королев шуның турында ератайтерге, как раз таки, кім, оның окруженецінде бар болған ондай кішілер, кім, синшерек көрсетелер. Тоқтан, что-то бармай. Біз енді өзім айтсам, біз натренированы тем, то, что четверг берге керек. Дедлайн келсе, все сразу қабынып кетесің. Күтіп тұралар. Екі күн сен былай тройти берге можешь. Онлары күнінде ерте біле 6-дан 5-тен тұрып, язасың енді. Бұл бит енді гіл тонылған принцип бар еді. 20-80. Үшінің 20% уақытында сен 80% результатны жазасың. Енді міне келіп тірелгеш күні. Міне ертен презентация береге керек. Әлді бір нәрсе де жоқ. Тызаны 2 отнайлық бергенлер еді. Білесің манда нешік бұларға мүмкін. Сен бітті кішілер білін сөйшіргі дағын бұла. Көп топқыр, мен бұлай айтайдым. Біздікі жоқ. Вообще просто не то, чтобы стыдно көрсеттерге. Жүнле идея жоқ вообще бір нәрсе дегін. Бізге керек тоғын бірінші күн. Вот болмады. Обычно кіші оңласа, ну, яра, бізге идея керек, идеяң болмаса енді, нешлетің бізсене. Не идея ради идеи. Сметаңны ведущийлар бізге оң турында түгіл бейді, біздіңкі бұқтан төлікші. Яра, давайте ойлағыз, онса да бар. Дұрыс мол, бір яқтан yok, сен сөйлештің, сен договорился, екінші яқтан сен как бы правду сказал, ну, yok. Бүтін кішіде креатив бар ма? Бүтін кішіде креатив ма? Или ол біріншіден табиғаттан берілі ме? Екіншіден енді ол нарабатывается как навык? Мне кажется, нарабатывается, да. Ну, қарағыз,
нарабатывается менимче, мен вот согласен, и тоже бирля. Вот Леонардо да Винчилар манда түрлі шундай ижад кішілері, олар, я уверен, то, что ишлерінде бар еді аларның. Вот ижад, по-другому видение, но олар бит бірінші күннен ясыя башламадылар үзінің нелерін. Олар әкірне мындай работать учились кистями, анатомию изучали, чтобы конкретно, если про него говорить. И доводили до совершенства искусства, когда уже там пик произошел, и они вот все самые известные вещи сделали. Если развивать итмәсәңінде булмыйдыр ул, минемчә. Шул именно высоты прям. Просто ноль креативности. Сен айтасың, придумай что-нибудь. Ну, нету. Но Ты просто на нуле просто. Семейный хотын кебек тиге, ну, придумай что-нибудь, устрой какую-нибудь романтику, ана бит командаларга нинди мәзәкләр язасың. Ә миңа бер нинди. Давай меня хәзер. И такой, Марат, это не трибуна для грусти. Йо, бар бекен андай кіші вообще. То есть вот прям, типа... Түрлі кіші болғалы, Рамиль. Сен мына ижад кішісі бит, ижад кішісі. Креатив яғынан, яки бір нәрсе уйлап табу яғынан, яки яңаша язу турынан сен неше керек, нендей уровеньда өзіңше? Мин шикарный. Неше? 70-тен 3? 70-тен. Йо, креативность бойынша. Мен айтмасем өзімні, типа, ну, король креативности деп, айма? Но... ну, судя по названию, уже нет. Король, Король. Вот, но, ну, и айтмасем, что мен, ну, типа, унылое говно, ну, керек болса... Чё там могу? Ну, типа, керек болса, что-то придумать, о, что-то там, не айтасың, ойлайсың енді. Вроде креативный шикалле. Потом қарайсың екінші күні. Что-то не очень шикалле. Креативность биграк котлаулы тема. Относительно. Білесің ме, біз мына маңарша сізмен околыда вокруг жүрдік. Креативностьқа қоғылғаш бошланайды. Біз жүмле оңлап та бітіре алмайбыз. Чөнки креативность нәрсе ол. Тұтырға бергіз әлі креативность нәрсе ол. Де ол індейдір фикірлер, это індейдір обученность, это какая-то спонтанность, это нешіктір шулай. Мен аны жүмле өзім оңлата да алмайым кішіге. Өзім іштен гіне оңлайым болған нәрсе екенін ол. Рассуждать на эту тему как высокий специалист тоже тяжело. Но кемдер, может быть, к этому стремится и хочет. Иштен самовыразиться любыми способами. Таршайны. Марат, мәсәлән, үз вакытында КВНга бик барасы килгән. Маңарчы бер нәрсә уйлап таба алган микән ул мәзәк шикелләрәк яки берәнди кызыклы, вряд ли. Вакытча үткән һәм ну нет, пошучивалдыр инде. Ну пошучивал да пошучивал. Аларның туган көндә тиге мунча ташларын просто ремейк ясыйын тиге скамейкага басып. Минемчә, син теләгең булса, син барасың, өйрәнәсең и продолжаешь, может быть, и все. И вот, наверное, там ты можешь что-то придумывать уже, ну, вещи. А может быть, действительно спонтанно. А тормышта вот ул креативность күренә микән кешенең? Вот ул йогынты ясый микән креативность вот гади тормышта? То есть, мисал өчен анда өеңнең бизәлеше, киемең, чәчең. Нақара, если сен күп иттереп карыйсың төрле матур нәрсәләргә, ну, киемдә булсынмы, ул интерьерда булсынмы, или вообще процесс буенча дизайннамы, хочешь не хочешь, кайбер вакытта син әз генә чувство стиля появиться должно. Если син шул эшне как-то ставишь на первый план, то что дизайн ма, матурлык, вот безгә кирәк ул эш буенча син много карыйсың и вакытына килеп чыга ул. Әз генә цветовой композицияларны аңлый башлыйсың. Так, ничек киенеп чыгарган микән? Так, өстә ак футболка, зәңгәр шалбар, синең. Икенче яктан карасаң, кайбер иҗади кешеләргә материал яктан алырга вообще барыбер. То есть алар менә карыйсың, карыйсың мәсәлән, теге Голливуд йолдызларын, актерларын, менә Хью Джекман, менә монда там так далее там. Аларның инстаграмнарын карыйсың, алар гоп-гади киемдә. Аларның инстаграмында андый тигенди теге фильтрлы фотографиялар юк. Алар просто монда мин эт белән, монда мин менә магазинга барам, менә толстовкада, менә мин монда океанда на фоне просто төштем. Безнең математик бар иде, Перельман исемле.
хәзерге вакытта Советский Союздагы түгел. Ул шишкән иде ниндидер бигрәк катлаулы математический теореманы. Бер 10 ел булганмы элек, 15 елмы вознаграждение, теорем, кажется, или формула. Теорема это уже это Ну, итог. что математически катлаулы ниндидер задача Формула, была такая, да. Награда $1 миллион. Шиште, җибәрде и не принял вознаграждение. Ник? Мә кирәк Да түгел. не надо. Очень закрыто, хамандан бер интервьюлар бермей, бермей, как бы. Китап аның турында китап та язганнары, каядыр булган иде ул минем. Со слов кого-то, со слов кого-то, шундырак кешеләр дә була. Для чего он сделал? Для денег? Юк. Потому что математика, Гештальт булгандыр, может. любовь. Юк, да, мне кажется, люди, которые жаратып куда-то входят. Да. Исполдырган. Ма вроде и Да. креативный мекен. Ма вроде креативный булганмы. Ну, а енді? Қойын келген жол сен бошың. Просто сен математик турында сөйледің да просто типа Ай, странный кеше. Мен просто караганым бар интервьюлар Мавродиның. Странный түгел, үзенчә. Үзенчәлекле. Ну, Үзенчәлекле. На Типа. Мавроди. Ну Мавроди тоже шундый булган бит. Вообще типа, знаешь, там типа аның карыйсың, ул вообще странный кеше. Ну реально странный кеше. Мен бит ничек катлаулы креативность. Төрле кеше без инструментлар буенча сөйләбез, кемдер мы үз Мавроди турында ойлап утыра. Давай, кого? Кашпировский креативный булганмы? Ну, минем не әйтә да. Ин креатив кешеләр вот кем сезнең өчен вот Марат бер креативный кеше. Синең өчен вот менә аның прямо креативмы, иҗат, ну неважно, все то, что ул ясаган, я ясый хәзерге вакытта прямо шәп. Илгиз Шехразиев. Мен иҗат кешесе кем дип алсам, креативный, миңа, наверное, Джеки Чан булыр. Хәзер Джеки Чан? Вот мен күптән түгел аның турында кино караган идем. Зашибись. Так, Блядь. Илгиз Шехразиев, Джеки Чан. Ну, креативность в смысле, вот для меня вот ул сделал по-новому. На самом деле был Брюс Ли ул вакытында, и Брюс Ли это икона вот кино. Все из азиатских стран будущих звезд. И Джеки Чан, так, был булмай бит. Комедия, я с боевик. И первым, в принципе, начал это делать и добился высот. А самое казага, нәрсә, Китайда ул, оказывается, еще эстрадный певец. И у него очень много песен, и все песни, Серьезно? практически, которые завершаются в фильме, ул жырлаган жырлар. О, Ну, прикольно. I Мен from белмәдем. Да, хай. Они... Ту-ту-ту-ту. Так, Илгиз Шехразиев, Джеки Чан и Мавроди? Мавроди. Рахмат, хәзер дуслар. Нормальный заголовок. Экспериментальная рубрика «Креативим на ходу». Әйдә, давай. Менә күпчелек сүзләрнең татарчасы юк. Әйдә хәзер аларны уйлап табабыз. Әйдә. Мәсәлән, әйдә, бер урыс сүзе татарчасы. Прожектор. Нәрсәле ул прожектор? Менә Кызыклы теге күлке исем булырга тиеш. әйе, просто креативный. Яңа. Это яктыр, Тык. яктыр. Яктыртык. Яктыртык, менә нормально. Яктыртык. Бик креативно. Яктыртык. Дөрес әйтергә кирәк. Самый романтический прожектора яктыртык. Яктыртык. Фуксия. Төс. Фуксия. Фуксия. Татарчасы бар буган? Юк, татарчасы. Шәмәхә. Юк, шамаха фиолетовый. Монсы мондай Алсу дисәң, розовый. кислотно-розовый. Кислотный ел. Нәя? Шүлмән. Шүлмән төсе. Шүлмән. Харак кызык шүлмән. Шүлмән. Яңан ойлап таптым. Шүлмән. Шүлмән төсе. Кая шүлмән трусикларымны бирәләр? Шүлмән төсе. Рамиль сорый хатыннан. Так, әйдәгез дәвам итәбез. Линолеум. Татарча. Линолеум. Татарча линолеум ничек була? Өлкәс. Yok, ülkes, Şülmen. это, по-моему, стен булырга тиеш. Астан, может быть, не, Астыс? Астысның покрытиесі может, өлкәс, астыс, да. Астыс. Или- Астыс. или идес. Идәс. Идәс. Идәс әйбәт. Күңелле креатив әңгәмә булды, на самом деле. Миңа бик күңелемә хуш килде. Бик кат иттереп яктырта алмадык инде ул креатив дигән сүзне яки нәрсә икән, ләкин дә ни белән үзебез шөгыльләнәбез, нәрсә турында эшләребез бара дип әйтмешли, ансы дагы бар, бәлки ул
заход деп әйтмешли киләсе язылышларга Әйе. кызыклы хәл. Әлбәттә, без һәрвакыт ишекләребез ачык, һәрвакытта Кондиционер идәсләргә бар. басып, шүлмән күлмәкләрне киеп, рәхимет, без һәрвакытта шатбыз, бик зур рәхмәт. Рәхмәт Шам үзегезгә. әфәнде. Шуңа күрә нәтиҗә әйтеп нәрсә әйтәсе килә. Менә хәтта бәлеш пешергәндә дә шул шәпәсен әзрәк менә бу иттереп җиб берсәгез дә үзегезнең креативыгыз була инде. Да. Әйе. Всё, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.